Исәнмесез, тур эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Однаның беренче көне нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карагыз. Уйландым, ашагам, соңга калам. Сәбәпләр күп. Яшь инспекторлар юл кагыйдәләрен бузучылар белән аңлату эшләре алып барды. Беренче кар балаларны сөендерсә, машина йөртүчеләрне көендерде. Юллардагы бозлавыктан ничек сакланырга хәбәрчебез ачыклады. Ярминкәләр бик матур үтә чаллашында, бик күп районнар алмашынып тора, килеп торалар. Бәрәңге, кишер, суган, шәһәрдәшләр кышка запас әзерли. Чаллыда адвокатлар коллегиясе бинасына һөҗүм иттеләр. Бу хакта иртәнге 9-да Ичке эшләр идарәсенә хәбәр итәләр. 40-нчы комплекста урнашкан бинаның ишеген ачып керәләр һәм газ баллонын яндыралар. Зыян күргән як моны үч итеп махсус эшләгәннәр дип саный. Алар җибәргән хатта да шулай диелә. Адвокатлар китерелгән зыянны 5 миллион сум дип бәяли. Электр һәм җылыту системалары куллануга яраксыз инде. Бу очрак буенча җинаять эше кузгатылды. Гаепләнүчеләргә 5 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм ителү яный. В ходе осмотра происшествия, там выявились следы поджога, все осмотрели, там же находился бытовой газовый баллон. В ходе осмотра этого баллона установили, что вентиль у него был закручен, то есть там ничего туда не пропускало, а внутри баллона газа не было. То есть баллон был пустой. По данному происшествию возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 167. Кыш һәрчә көтмәгәндә килә. Беренче кар балаларны сөендерсә, машина йөртүчеләрне көендерде. Вакытлы гына булса да җиргә кар ятты инде. Юлларда бозлавык урнашачак дип кисәтә синоптиклар. Узган ял көннәрендә 50дән артык зур булмаган юл һәлакәтләре теркәлде. Әмма иртән юлларда булган бөкеләр аркасында бүген эшкә соңга калучылар күп иде. Быел беренче кар аркасында килеп чыккан хәвеф-хәтерләр саны чагыштырмача күп түгел. Юлларда 50ләп һәлакәт теркәлде. Аның каравы, һава торышының үзгәрүе иртән машиналар агымына тәэсир итте. Очень много пробок по городу. Это связано с тем, что не все переобулись на зимние шины. Поэтому я вам советую не затягивать замены резины и поставить шины уже зимние. И в связи с тем, что первый снег пошел, обращение по шиномонтаж увеличились. Сейчас мы на данный момент ведем прием клиентов уже по записи. Иртән асфальт боз белән каплана. Бу җәйге шиналар өчен иң куркыныч вакыт. Хәтта яңа булсалар да, аларның ялгана торган сыйфатлары начарая. Шиналар автомобильнең моделенә һәм классына туры килергә тиеш. Машина йөртүченең үзеннән дә күп нәрсә тора. Госавтоинспекция города Вернчины просит водителей соблюдать скоростной режим, который бы обеспечил безопасное дорожное движение, также необходимый боковой интервал и дистанцию до впереди движущегося автомобиля, чтобы избежать дорожно-транспортных происшествий. ЮХД хезмәткәрләре һава торышы начар булса, хәрәкәт иткәндә машиналар арасы якын булмаска тиеш ди. Салкында машина озаграк туктый. Җәяүлеләргә карата тагы да игътибарлы булырга кирәк. Машинаның тәгәрмәчләрен алмаштырырга өлгермәсәң, җәмәгать транспортыннан файдалану яхшырак булыр. Бу көннәрдә тизлекне сәгатенә 40 чакрымнан да арттырмаска киңәш итәләр. Уйландым, ашагам, соңга калам. Бүген юлда кагыйдә бозганнар өчен олылар шулай дип акланды. Әмма алар бу сәбәпләрне ЮХД инспекторларына түгел, балаларга аңлатты. Бүген иртәнге 7-дә 76-нчы гимназия укучылары Боз сарае янында урнашкан җәяүле юлында торды. Бернинди штрафлар һәм акыл өйрәтүләр юк, балалар олылар белән аңлату эше алып баруның икенче юлын уйлап тапкан. Ниндине хәбәрчебез сюжетында. 45-нчы комплекс янында укучылар бары тик кагыйдә бозучылар янына гына килә. Вахитов проспектында урнашкан җәяүле юлына чыккач, артык метрлар узарга иренеп, Боз сарае янына кадәр туры Сөембикә проспекты аша чыгалар. Балалар олылар янына килеп, моның сәбәпләрен ачыклый. Бу сорауга күбесе җавап бирергә авырсына. Больше такого не повторится. Чтобы быстрее пройти. Чтобы быстрее скоротить путь, да? Да. Ноги болят. Задумался, тороплюсь, опаздываю. Причина вот это. Вот будем сейчас исследовать наш опрос и придумывать меры.
Jeyevliler arasında balaların tırışlığın beğelemevçiler hem ihtibar etmevçiler de var idi. Они на меня даже не обратили внимания и прошли, и даже не взяли листовку. 3. sınıf okuşları üzleri yol yürü kagidelerini yaxşı bile, emine olularının hatalanığına başta hoceplendi, sonra onlar için burçluğa da başladılar. Я узнала, что взрослые не всегда соблюдают правила дорожного движения, переход на красный цвет, а еще иногда переход по проезжей части. Когда я свою сестренку отвожу в садик и сам иду в школу, она меня вечно спрашивает, почему люди на красный ходят. Я не знаю, я сам хочу узнать, почему они ходят. Потому что они не должны нарушать правила дорожного движения. Из-за того, что, например, если они перейдут не там, и машина какая-нибудь вылетит сразу из-за угла, то они могут умереть. Olalar көрсеткен bu örnek fenni işinin negezi bulup duracak. Tekşürünü uyuştururga bir okuşunun enisi təqdim etken. Bir tapkır көрsetsen istede xola sıralarda birmiler deyil. Balalar listovkular için tekst yazgan, fotosüretler saylagan. Kileşekte mundu şaralarga yuhidi inspektorlarında jelip iterge tililer. Hagide bozunun sebeplerin ürenip yana təqdimler buldururga tililer. Mundu aksiya şehirde birinci tapkır uyuşturuldu. Emme sıngı tapkır tügül diyeş inspektorlar. Güzel Şıhapova, Sergey Vildanov, Yangalıklar. Бәрәңгінің килограммы 12 сум, суғанлығы 1 сумға қимметрек. Шәһәрдә ауыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Узган елларда алар Галиәскәр Камал бульварында, Сорман трактында, Шамил Усманов урамында һәм Южный агросәнәгать комплексында оештырылды. Продуктларның бәяләрен безнең хәбәрчебез белеп кайтты. Hava turışı nindigine bulsa da avul хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Шамил Усманов урамына да шәһәрдәшләр шактый җыелган. Yarminkelerine biz kütüp alabız indi çalıdalar, bik motor deler. Bana itler aldık indi, şularına beylerine kilgende beyler ortaça alganda bizim karlı kibitlerinde köpük beyler. Ellerinde 100 kıymetrekleri var, orzanarakları var. Beyler uzgan yılgıdan elleni ayrılmay. Misal için berenginin kilogramı 12-13 sum tura, suğan 14 sum. Sıyır itinin 1 kilosu 250-300 sumga düşecek. Әтием зур фермер. Үзләр тотабыз, оттар, козлар. Вот үзләре Сарманск тракка чыктылар, ярмаркага. Без инде бу шагыз аларга. Бу минем апам сатырга чыктык Усмановга беренче тапкыр. Нормально ушады. Bir tuşunu satып bitirdik, Аллага шүкүр. Балның бәясе арткан, 3 литры 1100 сум тора. Чулпан ауылы Мезелер районы менің пасека тұра. Шунда тудым, шунда өстім. Значит, экологический орын, юллар, ұлы юллар жоқ, предприятиялар жоқ, экологический бал келіп шыға. Ярминкәдә җиләк, җимеш, ит, йомырка, үләннәр, орлыклар да тәкъдим ителгән. Аларның сыйфатын шәһәр мэры да бәяләде. Большое количество свежей, экологически чистой, важной и нужной продукции завозится в наш полумиллионный город. Аппетит в городе хороший, поэтому вы видите, что сегодня и большой ассортимент продукции, но и самое главное, хорошая покупательская способность. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре киләсе атнага да дәвам итәчәк. Шәһәрдәшләр 24 декабрьгә кадәр кышкыга запас әзерләп калалар. Гүзәл Шыхапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шалада Билбау көрәше һәм төрекмәннәрнең милли спорты көрәш төрі буенча 14-нче дөнья чемпионаты тәмамланды. Классик төрдә Татарстан көрәшчеләре 5 мөмкинлектән 3 алтын яулады. Дөнья чемпионатының беренче көнендә үк Татарстан спортчылары илнең җыелма командасы составында чыгыш ясап, Билбау көрәшенең ирекле стилендә 2 алтын яулаган иде. Күптән түгел Россиянең спорт мастеры исемен алган Камиля Елисеева беренче тапкыр үзенең спорт карьерасында иң көчлеләрдән танылды. Икенче көнне исә без сарае кәләменә көрәш һәм классик стиль осталары чыкты. Илнар Закиров көмеш, Ринас Гарипов бронза медальләргә ия булды. Билбау көрәшенең классик стилендәге нәтиҗәләр буенча Тукай районыннан Эмиль Җиһаншин, Мензелевск вәкиле Ринас Калимуллин һәм Теләче баһадиры Россиянең ат казанган спорт остасы Раил Нургалиев бу төрдә дөнья чемпионнары булып танылдылар. Бүгенге амнашлар балаларны каникулларның беренче көне белән котлап, мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз. Мужской вокальный ансамбль «Антем», город Санкт-Петербург. Тонкий юмор, захватывающее исполнение, великолепные голоса капелла. 4 ноября органный зал. Если разобраться, то все, что я делаю для своей семьи. Просыпаюсь каждый день на работу, бреюсь,
радуюсь простым вещам. И машину выбираю и обслуживаю для родных мне людей, так как родных и близких я доверяю ей. Поэтому обслуживаюсь только на официальном, родном сервисе. Официальный дилер «Челны Лада». Набережные Челны, проспект Раиса Беляева, дом 1. Телефон 51 11 11. Медицина мирового уровня Medical On Group в Набережных Челнах. Проктология, лечение геморроя и трещин прямой кишки без боли и операции. Звоните 55 20 20. В корпорации «Центр» за цены ручаемся! А если найдете дешевле, снизим цену! Линия контроля сервиса 8 800 100 ровно 3000.